işleriniz jeyin çıkıda koylarda yol etesiz. Jey sabantuylары bilen, özünün jilekleri bilen ekrinlep mine Avullardan uzып bara, әйе Аллага шүкүр булай бик мотор, табигать кычагына да чыгарга өлгөрөбүз, параллель рәвештә эшләргә дә өлгөрәбез. Менә шундый мотор тулы тормыш белән кайныйбыз әлеге көндә. Аңлашылды. Койнак хит тапшыруда сез даими рәвештә катнашып килдегез һәм инде ничә тапкыр җиңдегез хәтерегездәме? Безнең бер дуэт җиңгәне бар әйме? Узган ел ялгыз хатын лирика да җиңеп чыккан иде шушы җырыбыз. Даими рәвештә катнашып торабыз. Рәхмәт менә шундый мәйдан булдырылганы өчен безгә артистлар өчен бу бик мөһим. Халыкка үзебезнең яңа җырларыбыз белән таныштырып торышын менә дигән уңайлы чара. Сез инде яңа җырны табасыз да, ничек аңлыйсыз менә бу җыр җиңү яулаячак? Ничектер ул сезнең үзегезгә ошыймы? Кемдер киңәш итә менә бу җырны синең бик әйбәт дип. Ничек сайлыйсыз аны? Бу төрлечә була. Без инде җырны сайлап алганда ук аны күңелгә ятышлы булуы мөһим. Анарысын эчтәлегенә бик нык игътибар итәбез. Көйдә матур булсын дип халыкка үтеп керерлек итеп, һәрбер кешенең күңеленә, йөрәгенә үтеп керерлек итеп, инде аны башкарырга тырышабыз булдырылганча. Әлбәттә, Койнар хит парадта без иң яхшыларын сайлап тәкъдим итәргә тырышабыз халыкка һәм монда инде тыңлатып карыйбыз, өйдәгеләргә дә бер-беребезгә киңәшләшәбез, машинада да әллә ничә тапкыр тыңлап барырга мөмкин. Әйе, шуннан бөтенесендә һәрбер фикергә кулак салып, үзеңнекен эшләп дигәндәй, менә шулай итеп үзең барыбер ахыр чиктә үзең аңа сайлап алырга кирәк, үзеңә. Рәзил, син инде топ гармончылар, баянчылар исемлегенә керәсең, Татарстанның ничек син гомумән җырлап киттең син? Хатын җырлап та. Мин бер-ике чактан башлап иң беренче баянга хатын гел җырлап йөридем. Бөтен мәктәп бәйрәмнәрендә, аннары училище, сәнгать училищесына керер алдына минем сорау туды, или баян бүлегенә керергә, или вокал бүлегенә. Но минем күңелем баянга тартты. Җырлап булай да булыр әле дип, баянда барыбер укырга кирәк, көндә заниматься кирәк дигәндәй шөгыльләнергә. Шуңа күрә минем күңелем җырга билекидән башлады. Рәзил, Рәфинә, безнең инде җырчылар тамашачыларыбызга кичкенә генә күчтәнәч әзерләп киләсез. Бүген безгә нинди матур җырыгызны бүләк итәрсез икән? Бәлки язылмаган хатымны җырлап үтәрбез. Менә күптән түгел генә безнең хит парадта катнашты ул. Яңа җырларыбызның берсе. Шул җырны тамашачылар ишетеп алгач, "Абау, нишләп Рәзилне җырлатмыйсың, Рәфинә? Шундый матур икән тавышы" дип, беләсезме, күпме хатлар килде миңа. Менә качырып яткырасың икән дип. Язылмаган хатымны җырлыйбызмы? Юк, башынан башлыйк инде. Язылмаган хатым йөрәгемдә ялкын, еллар аша сиңа эндәшәм. Хыялымда гына, уйларымда гына, синең белән көндә серләшәм. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Язылмаган сүзең гел кабатлыйм үзем, кер кундырмый күңел саклаган. Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнән мең кат ятланган. Афәрин, искиткеч матур җыр. Матур җыр, рәхмәт бик зур. Рәфинә, инде җыр темасыннан әзгә китеп, сез нинди сумкалар яратасыз, сорап китәсез килә? Минем сумкалар бик әз ул. Әзме, гадәттә хатын-кызларда күп була. Мин менә шулай кибетләрдә генә карап йөрим, матур, оригиналь сумкаларны. Әмма үзем яратам шундый практичныйрак сумкалар дип әйтимме? Күп җыярга яратмыйм. Юк, беләсезме минем ничек? Элегрәк сумкалар күп иде. Аннарысын мин аны 3кә генә калдырдым. Берсе шундый документлар сыя торган сумка, берсе косметичкалар сыя торган сумка, һәм берсе телефон менән сыя торган шундый бәләкәй генә сумка. Сумкалар ту. Мин сораганда
Telefonu koy, ey tege sumkada kaldırgamın deyip. Aytan, nişe sumkasını seni. Şöyle bulsa da elin koyup açkış gibi bir sumkada kalan, mene tiginde kalan, mında kalan, gel şulay. Сумка турында сөйләшү без юккана түгел, сезнең белән саблашабыз. Без инде Зәвык сәхифәсе белән дәвам итәбез.